Менә шушы базар сафы булмаса, кайда сөйләшеп утырыйк кеше мәсәлән. Ул бит һәр кайсы хәзер инде үз фатирында утыра. Хатта элек менә кеше гади яшәгән, әмма шуңа карамастан гади шартларда, әмма шуңа карамастан ул кеше мәсәлән менә гүмбә. Шуңа карамастан ул йөришкәннәр бер-берсенә. Әле сөйләгән идем мин фатир алган чакта, бәйрәмләрдә üstte katta jırlar iştilədir, nişə kişi jırlab otura. Asta iştilədir, күршеләрдә бәйрәм булса, hatta bir saytı яңа елда ди 5 ми шыршы hatta үй алдына буладыр. Алар өенә куймаган, үй алдына куеп, шунда чыгып төн буена бәйрәм иткәннәр иде. Hatta мин bir шәһәрнең bir өлешендә яшәдем, анда Зяб дигән hatta. Шунда завод ячейс бетоны, шуның районы. Hatta әле тулай торактан мин төнне чыкканым, анда тик кайтып 12 сәгать 12 тулганда алдыннан килеп кенә кайтып тик ни инде яңа елны каршылап, алар шул ук 10 минуттан чыкканнар, хатта шул мәдәният йорты каршысына бер-берсе белән күреп сөйләшергә, чөнки алар теге күбесе шул заводтан, беренчедән, икенчедән ул якта кешеләр бер-берсенә йомшаграк, хатта әле вакытында мин Татарстан югары советның чыккан депутатка чыга, кандидатмы, шунага ярдәм иткән чакта, ул миңа бер шул агитацияны таратырга кушкан инде. Мин аны инде түләүле эш инде, шуңа күрә мин аны яңа шәһәрдә тордым. Анда 10 кешедән, мәсәлән, кайсы вакытта 5 ми, 6 ми кеше ала, калганнар алмый, я сугып китәләр, я нәрсә. Ул шәһәрне шул читендә элек сөйләдем бит. Шунда мин торсам, алар рәхмәт дип китәләр. 10 кешедән 9 кешесе рәхмәт дип әйтерсең син аларга, әллә акча, әллә открытка нәрсә өләшеп ятасың, шулай рәхмәтен белдереп, җылы сен карап шулай дип китәләр. Чөнки алар электән эшләп, бер-берсен күреп, шул әйтәләр бит, шул кичкенә авылда да хатта менә туганнар кебек мин вакытында Мәскәү, Казан дип инде бутап торам инде. Уфа шәһәрендә Яшьләр җөмһүрияте газетында эшләгән чакта, практикада шуна кайтып килгәндә Татарстанга уйладым килергә монда. Шунда юлда кодагый инде Башкортстанда бер апам шунда аның малайына кияүгә чыккан, шуларга кодагыйга барып хатта иткәнем, анда кодагый каядыр йөргән, кызы аның безнең кодача мәсәлән, ул икенче көн каядыр җыйналды, күршеләр белән әйтерсең туганнар кебек, менә урамнар тар гына, шуна тик күршедәге каршыда торган бер әби белән сөйләшеп, әйтерсең бу туганнар бер үзара сөйләшеп торалар. Шундый мөнәсәбәтләр хатта булды. Хәзер кызганычка юк андый күренешләр, хатта элек мәсәлән теге дворник дип атыйлар, ул эшләгән, ул хатта кешенең баллары карап йөргән, менә фәләннең баласы дәресен әзерлиме, уйнап йөриме, артык котырып монда нишләгәнне ул хатта шуларга сөйләп торган. Менә балаң шулай үзен тотты, балай шулай тәртип сакладымы, юкмы, хатта шуны һәммәсен сөйләп торган. Аларга күп ышаныч булган, аларга ничектер алар белән торган шул фатирларда торган кешеләр мөнәсәбәте бик яхшы булган, һәм алар үзе ярдәмче дип аларны кабул иткәннәр. Шул нәрсә инде йортчы дип әйтәбез, дворник әйтәләр урысча. Хатта ул инде bir ягынан уйласаң, вакытында әле ничә дистәләр еллар буенча, хатта татарлар да булганнан да шунда инде булган. Соңдан инде алар күбесе ниткәннәр, таксистларга әйләнгәннәр күбесе инде шуннан. Вакытында Казанда бит булган бит әле бәйрәмләрдә Барабуски дигән шуларны атны җигеп барабыз дип бәйрәмләрдә, урыс бәйрәмләрендә акча ясаганнар алар шулай хатта. Күбесе инде эшләгән кеше дә анда бүтән дин кешеләре, бүтән милләт кешеләре инде күңел ачып беләсез инде хәмер эчемлекләр кулланып, алар инде эшләргә дә өмете инде нияте дә булмаган, татар эчмәгән күрә инде шул бәлки хатта авыллардан да килеп алар чана белән шунда шәһәрдә ди эчкән кеше юмарт була, эчкән кеше акчаны түгә, шуңа күрә бәлки шул сәбәпле дә татарлар чаналарда кешеләрне хатта йөрткәннәр, бәйрәмдә тегендә монда шулай итеп. Шулай әйтәс килә. Ул шәһәрдә элек шул теге дворник дигән атаган кешеләр, хатта алар ölümтәдә торган, шул хәзер инде менә анда санда тик берәүне белә, ул икәүне калганнар белми. Чөнки ул инде аларның теге
актуальлык китте аларның эше. Алар инде халык аларга вайымсыз карый. Алардан алар белән нинди өметләрен бәйләшә торырга була инде. Мен аны инде күз алдына китерә дә алмыйм хатта. Шуны әйтәс килә, халык гадирәк булды. Инде гади шартларда яшәде. Инде кемдер анда югославский стенка дип алса, инде ул инде бөтен йорт белә. Инде хәзер инде андый нәрсәләр юк. Син инде нәрсә дип әйтәләр әле. Кызганычка каршы искә төшерә алмыйм. Шуны әйтәм. Алтын әле әйтәләр өеңә карамыйлар, сыйыңа карыйлар дип. Шуны бәлки шул дөрестер ул. Кеше кемдер байыгач, ул инде алай ни күңеле киң булмый никтер менә. Күңеле киң булмый. Безнең мәсәлән авылда күп кеше торды, туганнар да, шунда ани ягыннан туганнар да күп булды. Алар китте. Берәүләре шул район үзәгенә хатта. Алай ати ягыннан да булды инде. Ани яктан алай түгелдер. Шул берничә кеше булды. Шул район үзәгенә киткәч, без барганда хатта biz de avuldaşlar da аны белгәч инде кибетче булып эшләде. Хатта барадыр икәндә без ул өйдә булмаса, буладыр, мәсәлән, ул авыл кешесе килә шәһәргә, анда инде кем бар? Авылдаш. Авылдаш бит дипләр. Шуңа ул туган кебек. Шуңа күрә кирип анда чәйне куеп, чәй ашып, өенә кирип кеше булмаса да, хатта чәйне куеп газга, чәйләр кайнатып, шунда нәрсә бар, шикәр, күмәч, чәй ичеп китәләр ул вакытта, хатта шундый гадәт булды. Соңдан бер вакытта миңа әни әйтә, мәрхүм балам, син анарга барып йөрмә. Ул диде кибеттә эшләгәч, акчалары күп җыйналгач, байый башлагач, киләмләр алган, тагы нәрсәләр алган, алтын, көмеш алганмы, шу нәрсәләр. Шуңа күрә аны өен талап чыкканнар, хатта менә шуңа күрә йөрмә анда, әллә нәрсә уйлап йөрмәсеннәр ди. Шуңа күрә әйтәс килә. Менә шулай кеше үзгәрде. Байый башлагач үзгәрде. Башта кеше мәсәлән күңеле бай була, соңгыдан кесәсе бай була. Инде кызганычка каршы тормышта менә шул күңеле бай булса, кесәсе факир була, кесәсе хәерче була, кесәсе ярлы була. Кеше мәсәлән инде байып китсә, үзегез беләсез, менә байып китсә, ул хатта аның байлыгы шунда күчә нидән? Күңеленнән күчә дә, ул менә шул теге байлык, ул алтын, көмеш, ул теге кесәсендә байлык үсә, әмма күңелендә байлык кими, азалана, кими, шулайсын юкка чыга хатта. Менә шул нәрсә дигән, элек бит алхимиклар дигән шулар хатта төрле bir металлны bir металлга кушып, тикшереп караганнар. Шул кебек кеше адам баласы ул, мәсәлән, төрле әйтәләр, огонь и воды, медные трубы, әмма алтын белән, аны белән ничектер кешене сынап карасаң, кайсы вакытта кызганычка каршы ул алтынны җиңә алмый. Алтын кешегә караганда көчлерәк. Алтын ул теге нәрсә инде? Кешене яман якка, яман тарафка үзгәртә шундый бер әйбер инде. Шуның белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.